тамашачылар, гадәткә кирип китте инде сезнең белән көн башында күрешү. Кабат миннән сиңа сәлам тапшыруын башлыйбыз. Студияда мин Галия Гимаддинова. Безне карар өчен утырган булсагыз, имин көннәр сезгә. Почтабызга килгән беренче хат кайнар котлау сәламен Владимир өлкәсе Александров шәһәренә юллыйбыз. Иске Мосток авылында туып үсеп, бүгенге көндә туган ягыннан еракта гомер итүче дусларын Халида Адельшевна Бурлакованы, дуслары Әлфия Зеленкова һәм Гөлия Султанова матур туган көне белән котлыйлар. Аларның хатларында мондый җылы сүзләр бар. Дусларны тормышта санаулы гына була диләр. Монысы хак сүздер. Безгә дустыбыз Халида белән нык уңды. Ул дуслык хисенең мәгънәсен тирәнтен аңлаучы, беренче булып ярдәмгә ашыгучы кеше. Тормышта төрле чаклар була. Яшь вакытта авыл җиреннән чыгып китеп, зур шәһәрдә урнашырга теләк булса да, барысына да мөмкинлекләр ачылмый ул. Заманында Халида безгә бу мәсьәләдә нык ярдәм итте. Иң беренче булып безне үз янына чакырып алучы ул булды. Изге эшләр онытылмый алар диләр. Biz de аңа мәңге рәхмәтле булып яшибез. Кадерле дустыбыз, кабат яз айлары синең туган көнеңне алып килделәр. Рөхсәт ит сине тапшыру аркылы котлап, иң җылы теләкләрне җиткерергә. Килде дустым туган көнең, шатланды бөтен галәм. Шуннандыр туктамый яза сиңа теләк күп каләм. Син яшь әле, бу тормышның бар тәмен татып яшә. Без дусларың булып чак, синең белән янәшә. Гомереңнең һәр мизгелен кабул ит бүләк сыман. Мосток белән Мәскәүләрнең арасында күк томан. Бу томаннар сине көтә туган якка кайтуың. Дусларың белән күрешеп, шәйләр эчеп алуың. Бик сагындык, күрәселә иде сине бу көндә. Насыйп булсын гел бәхетләр, кайгы килмәсен бердә. Дуслар диеп әйтүе аз, эшләр белән дәлиллик. Синең туган көннәреңә бүләк итеп җыр бирик. Кадерле Халида Адельшевна, яра араларыгызны якынайтып, дусларыгызның Әлфия Зеленкова һәм Гөлия Султанованың матур теләкләрен җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Ömür beyremi jitkeştin, keyf yugarım mene. Qonaqlar tabın aldında, tuğan gün hürmetine. Tuğan gün, yılı boyu kütülgen gün. Bəxit bilən, şadlıq bilən, bəxit bilən. Tulatırğan gün bugün. Tuğan gün, yılı boyu kütülgen gün. Bəxit bilən, şadlıq bilən, bəxit bilən. Tulatırğan gün bugün. Yürekке жылытып кере, якыннарның сүзләре, изге теләкләрне тыңлау, сөендерә күңелне. Туган көн, йылы буе көтелгән көн, бәхет белән, шатлык белән, бәхет белән, тулатырган көне бүген. Туган көн, йылы буе көтелгән көн, бәхет белән, шатлык белән, бәхет белән, тулатырган көне бүген. Дусларың һәм туганнарың берләшкәннәр бүгенедә, бик җыелы шырга ясын киләсе туган көнедә. Туган көн, йылы буе көтелгән көн, бәхет белән, шатлык белән, бәхет белән, тулатырган көне бүген. Туган көн, йылы буе көтелгән көн,
бәхет белән, шатлык белән, бәхет белән тула торган көне бүген. Туган көне, елы буе көтелгән көн, бәхет белән, шатлык белән, бәхет белән тула торган көне бүген. Туган көне, елы буе көтелгән көн, бәхет белән, шатлык белән, бәхет белән тула торган көне бүген. Бәхет белән, шатлык белән, бәхет белән тула торган көне бүген. Алдағы сәлемебез Сызрань шәһәренә юллана. Бүген үзенең матур туган көнен сеңелебез, апабыз, якын кардәшебез Мөршидә Зарифовна Сайфетдинова каршылый, дип башлана Урта Терешка авылыннан Сәддәновлар гаиләсе Сурия Максутовна, тормыш иптәше Мәүлид Хиялиевич, Вилдан Максутович, тормыш иптәше Рушания Махмутовна бала оныклары белән язган котлау хатында. Мөршидәбез, туган авылыңнан бүген еракта булсаң да, нәкъ шуннан иң изге теләкләрне кабул ит. Бүген синең асыл бәйрәмең, туган көнең. Елда кабатланып килсә дә, бу бәйрәмне барыбер адам баласы көтеп ала. Уйламыш ул ахрысы, һәр яңа бәйрәм әкренләп олыгайтканы. Ләкин сиңа ничә яшьләр генә булса да, син якыныбыз һаман шундый ук матур, актив, тынычлык белмәс, эш сөючән, япь-яшь булып каласың. Рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап, алга табада алышынмавыңны теләргә. Шундый ук ачык шат булып кал. Туганлыкны, кардәшлекне белеп яшәвең өчен зур рәхмәт сиңа. Моның әҗер саваплары ике дөнья бәхетенә дә ирештерер үзеңне сеңелебез. Кардәшебезнең бәйрәме, асыл туган көн җитте. Туган авылыннан аңа ялкынлы сәлам китте. Онытмадык бәйрәмеңне, менә котларга булдык. Теләкләрне сайлаганда зур бер бәхәскә тулдык. Барысы да бар шикелле, күзләр генә тимәсен. Бәхеткәеңне күпсенеп, кайгы җиле исмәсен. Бел дөньяның бер көнлеген, гомерләр бик тиз үтә. Шуңа күңел кардәшләрнең күрешкәннәрен көтә. Килеп җит туган якларга, рәхәтләнеп утырыйк, күңелдәге эш серләрен бушатышып тутырыйк. Шын күңелдән телибез без, бәхетле бул көн сайын. Күрешергә, очрашырга ешрак тап сеңелем җаен. Кадерле Мөршидә Зарифовна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә без дә рәхәтләнеп кушылабыз һәм тапшыруыбызда махсус сезгә дип җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән сине котлы булсын бәйрәмең. Кабул итеп алышы бүген теләкләрнең бәйләмен. Иң изге ихлас теләкләр туганнар исеменнән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Иң изге ихлас теләкләр туганнар исеменнән. Шын күңелдән. Исәнлек, саулык, тазалык, юлдаш булсын тормышта. Уңган булган гадыр инде син бәхетле тумыштан. Иң изге ихлас теләкләр туганнар исеменнән. Туган көнең белән
гомер бәхет теләп тапшырабыз бүләкләр. Киләчәгең имин булсын, бездән шундый теләкләр. Иңгизге ихлас теләкләр, туганнар исеменнән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Иңгизге ихлас теләкләр, туганнар исеменнән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Котлыйбыз чын күңелдән. Иңгизге ихлас теләкләр, туганнар исеменнән. Туган көнең белән сине котлыйбыз чын күңелдән. Тапшыруыбыз бүгенгегә тәмам. Хушлашып, гадәттәгечә үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз дип үтенәм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.